Уңышты арттырыусы Тереһыу Башкорт дәүләт аграр университеты хезмәткәрләре шыйык саны магнитлы эшкәртүсе яңа корылма уйлап сыгарган. Химик матдәләр кулланмаенса хәзер иген культураларын 20, яшелсәләрдән 45%-ка тиклем күбрәк уңыш алырга мөмкин. Корылык безнең республиканың күп кенә төбәктәре өчен хас күренеш, бар хуҗалыктарның да тупрактың уңдырышлыгын күтәрү өчен дымлылык yetешмәгән басуларны яһалма хугарга хәленнән килмәй. Һу һипкән хәлдә ул ямгыр тамсыларын тулыһынча алмаштыра алмай. Был яһәттән Башкорт дәүләт аграр университетының табигатьтән файдалану һәм төзелеш факультеты вәкилләре зур асыш яһаган. Улар химик матдәләр кулланмаенса экологик яктан хәүфһез һәм икътисади яһәттән отошлы корылма эшләгән. Магнит менән эшкәртелгән яшәү сыганагы Өфе районы Дмитриевка хуҗалыгы басуында һынау үткән. Тереһыу менән хуарылган кәбестә басулары 13-15%-ка күбрәк уңыш биргән. Әлеге вакытта проект авторлары инновацияны производствола куллану өчен килешүләр төзи, якынса исәпләүләр буенча базарга чыгу өчен кәмендә 1,5-2 ел талап ителәчәк. Безнең теләгебез шундый, без эзләйбез уже булай кирәк промышленный күләмдә эшләргә шушы установкаларда һәм безнең авыл хуҗалыгында фермерларыбызга использовать итәргә. Чөнки аның файдасы бик зур.